Nurlat gimnaziyasının 2-nji sınıf okuşları beyramga jir әзерләп килгән. Шара башланыр алдыннан укытучылары Лейла Мирзаева белән репетиция уздыралар. Biz туган телебездә сөйләшәбез. Татар теле дәресләрендә йөрибез. Biz бүген татар халык җырны матур булсын җырлыйбыз. Шәһәрнең 2-нче мәктәбенең хор классында укучы балалар бәйрәм тамашачыларына рус халык җырын тәкъдим итмәкче. Ладушки ансамблендә 4 ел шөгыльләнәләр. Я считаю, что каждый должен знать свой родной язык и родные песни. Бу вакытта сәхнәдә татар, рус, чуаш телләрендә иҗат номерлары, бию көйләре яңгырый. Аларны бакча нәниләре дә, тәрбиячеләр белән укытучылар да башкара. Milli мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында туган телләргә игътибар тагы да артсын иде ди шараны уздыручылар. Туган телне өйрәнү аша туган мәдәният тә сакланып кала бит ди алар. Бүтән төрле милләтләр дә рәхәтләнеп чыгыш ясыйлар. Үзләренең туган телләрендә матур итеп шигырьләр укыйлар, матур биюләре белән үзләрен шатландырып торалар. Әлбәттә инде шушы матур җырлары белән үз телләрендә чыгыш ясагач кына безнең милләтебез бердәм булыр дип ышанып каласы килә. Шараны традициягә әйләнгән и туган тел җырын башкару белән тәмамладылар. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.